әлі 1986-87 елларда уқ біздің ұлы шахсларыбыздың бірсі ілеккіге муфтиебіз болған Ризауддин Хазрат Фахриддиннің әсәрін кері қайтарырға, Жауамиғул Кәлим әсәрін ғараб харфіннен Кирилл харфіне әйлендіріп, аны халқыбызға бүләк итерге, дәріслік итерге тырышып ішли башлаған едік, һәм ол дүния күрді, шул қадар мәшһүр болды бұл әсәр. Аннан тыш, әлбәттә, біздің ұнытылған шәхсләребездән әйтеп узарға керек, ол Муса Хазрат Жарулла Биги. Бик тирән фәлсәфи әсәрләр иҗат иткән, гыйльми, дини, илаһи әсәрләрне халкыбызга кайтаруда үз өлешебезне керттек. Мәсәлән, Муса Бигиевның ул элегрәк безгә озын көннәрдә руза дигән әсәре белән мәшһүр булса, аның илаһи рәхмәте әсәрен дөньяга кайтару кирәк булды. Ул шул кадәр фәлсәфи әсәр, Аллаһының рәхмәте шул кадәр киң, хәтта инсаннарга, кешеләргә генә түгел, бәлки хайваннарга кадәр, ул кош-кортлар, җанварларга кадәр Аллаһның рәхмәте төшә. Һәм Аллаһның яңгыры да, күге дә, җире дә, аның җир астында да Аллаһның рәхмәте тигән. Шуның өчен бу бары тик мөселманнарга гына Аллаһның рәхмәте түгел, һәм гуфраны, гафу итү, мәгъфирәте түгел, ул иманлы кешеләр, христиан динендә булсын, башка диндә, яһуди диндә булсын, аларга да Аллаһның рәхмәте киң, рәхмәте тиячәк диеп, шуны бүгенге көндә алсак, диннәр ара хезмәттәшлек булсын, татулык булсын дигәнгә нигез салган кеше итеп аны без саныйбыз. Шуңа күрә без аны онытмыйк. Бу бийек шәхсебезне, аның мирасын халкыбызга кайтарыйк диеп, аны иншаалла кайтарачакбыз. Һәм инде 2025 елда без бәйрәм итеп Муса Хазрат Жарулла Бигинең 150 еллыгын билгеләргә җыенабыз. Бу елгы елыбызда без Риза Хазрат Фахриддиннең инде юбилейын үткәрәбез. Ул юбилей чаралары дәвам ителә. Тагы да шуны әйтәсем килә, без Мәрҗани хәзрәтләренең әсәрләрен, аннан соң аның укучысы, аның хезмәттәше булган Хусейн хәзрәт Фәйзхановны милләтебезгә кире кайтардык, аның исмен кайтардык, аны таныттык. Һәм узган елны без бик матур итеп, менә ел буена инде Фәйзхановның укуларын үткәреп, аннан инде юбилей елы итеп аның әсәрен чыгардык. Иң кыйммәтле әсәрләрдән берсе аның гаҗәеп рәвештә патша архивларыннан табылган Кырым татар ханлыгы указлары тәрҗемә ителеп, без махсус җыентык чыгардык. Бу беренче тапкыр. Бу гаҗәеп китап, гаҗәеп материал, тарихи материал, моның белән без горурлана алабыз. Чөнки моны беркем эшләмәгән, моны Мулла Хусейн Фәйзханов эшләгән. Мулла Хусейн хәзрәт моны башкарган. Бәлки безнең тарихчы галимнәребез советлар дәврендә аларны эшләргә, аларның исемнәрен кире кайтарырга базмаганнар. Бәлки рөхсәт булмаган. Бүгенге көндә безнең ачыклык
сәясәтендә без бу эшләрне башкара алабыз. Шуңа күрә безнең тарихчыларыбызга, милләт пәрвәрләребезгә ярдәмче буларак дини яктан үзебезнең өлешебезне кертәбез.